кылганда, басым яңадан бир шешикке күшүп утура. Ready? Опоздал на орак. Менә бәле, инде без булып безнең дә ризалыгында кыйысыбыз килә. Укытучы урынында булса, милләтен үзеп ташлаган булыр иде инде. Ризатуллин сәкеп торам бит инде. О! Мин дә шулай дим бит инде. Урак. Татлы изәмен сине урам. Гыйззатуллин инде күзләрен өметсезлек белән сирәгән, булмастайына тәмам ышанган. Аның күзләре җансыз куяла. Син өметеңне җыйма, Гыйззатуллин. Син рус телен барыбер әйбәт беләчәксең. Мин моңа ирешәчәкмен. Бу минем изге бурычым. Аңладыңмы? Понял инде, понял. Кыңгырау шылтырап Гыйззатуллинны бу соратташ хәлдән коткарды. Ләкин берничә көннән Гыйззатуллинның училищедан качуына безнең ачуыбыз килде. Ни өчен ачуыбыз килде? Без моны ул вакытта үзебез дә аңламадык. Бәлки Гыйззатуллинның училищедан качуына рус теле дәресе төп сәбәп тә булмагандыр. Ул сугышка китәргә уйлап военкоматка качкан икән. Ләкин берничә көннән Гыйззатуллин училищега кире әйләнеп кайтты.